Күзләрдә җитте. 28 сентябрь. Элек монда бер генә каен бар иде. Аннары аның шәсе яр буйлап сыгылып төшкән, уска тамыр биргән. Шулай итеп, менә монау яңа бәләкәй каеннар үсеп чыккан. Менә бу астагы су, Бәкәй елгасы, анда Кондыз буасы. Ул елдан ел киңәя бара. Карама агачларның яфраклары ошып беткән бөтенләй. Көн бүген бигрәк тә җилле. Каеннар сап-сары. Борынгы диңгез комы башка катышып, менә шул кыялар килеп чыккан, шулай итеп. Әле алар әкренләп, җимерләп, яңадан ком чыгара. Менә шул таш эчендә элекке замандагы җәнлекләрнең изләре. Менә бу ниндидер моллюск булган. Менә кайберләре бик әйбәт сакланып килгән безнең як. Менә бу сөт башындагы ялгыз нарат. Аның ботаклары төньякка күбрәк үскән. Көнбатыш, көньяк ягында ботаклары кичкенә. Яшь наратлар үсеп килә. Ничектер шулай куй итеп үскәннәр.